Bu dünyada бар да вакытлыча. Сәламәтлек, байлык, тигезлек, кыска гына гомер арасында яшик әле биреп изгелек. Вакытлыча килгән дөньяларда җылы булсын безнең аралар. Каты әйтеп, йөрәкләрне бозмыйк, төзәлмәсләр тирән яралар. Алай булган, болай булган диеп, хөкем чыгармагыз кешегә. Баш очында Аллаһ карап тора, тиешлесен бирә һәркемгә. И бер Раббым, булган бар гомергә бирсәң иде бик күп бәрәкәт. Бирсәң иде камил акыл, бәхет, җан тынычлыгы һәм сихәт. Сау сәламәт булыйк барыбызда, килмәсеннәр башка кайгылар. Бала хәсрәтләре бирмә, Раббым, тыныч була күрсен дөньялар.